Эфирден алықлар вақты студияда Алсын Риева. Исен місіз? Бүгінгі шарылышының тіп темалары. Юлда жүрсең бұл үлгір, юл қағидасын нық біл. Әлмет районында юл харакеті именлігі атна соза. Надев наушники или разговаривать по телефону, вы можете не заметить автомобиль или не услышать сигнал водителя. Лекция, тренинг һәм квиз. Юғары нефть мектебінде дизайн күні өтті. Мы и исследуем, мы рисуем, моделируем, макетируем, работаем с 3D-принтерами, ну и, конечно, разбираемся в инженерной части. Атлас Зайнуллин құттаулар қабыл ете. Ознақайда ұзын ғұмырлі юбилярны тәбрикләділер. Мотор юбилейгіз білен, құтлыйбыз. Олға табадашылар исен сау болып, сәлемәтлік білен, мотор етіп қалған ғұмырығызны қайырлы кешіріге ясын. Он 16-20 сентябрда Әлмет районында балалар қатнашындағы юл транспорт хәрәкәтен булдырмау мақсатынан юл хәрәкәте именлігі атналығы уза. 18 сентябрь юл хәрәкәте именлігі күні деп иғлан етілген. Шул оңайдан Түбән мақтама 63-ші баланың балалар бақшасында тәрбиеленушілер білен шираттағы профилактик шара өтті. Бұл хақтатыларақ алдағы минутларда. Ребята, мы сегодня проводим акцию «Пешеходный переход. Зона особого внимания». Вы готовы? Жеулелер һәм машина йөртүчеләр җәяүләр кичүендә үзләрен һәр вакытта да җаваплы тотмау сәбәпле балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр юлның имен кичү кагыйдәләре турында искәртү өчен урамга чыктылар. Цель акции – это привлечение внимания водителей и пешеходов к проблеме использования телефонов и наушников во время движения по дорогам общего пользования. Также привлечение внимания водителей к проблеме проезда нерегулируемого пешеходного перехода. Агымдагы елның 8 аенда Әлмәт районында җәяүлеләр катнашында 12 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. Аларда 1 кеше һәлак булган һәм 12 кеше яраланган. Әлеге статистиканы яхшы якка үзгәртү өчен калабызның балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр белән даими рәвештә профилактик чаралар үткәрәләр. Җәяүлеләр кичүе аерым игътибар зонасы чарасында да яшь активистлар җәяүлеләргә кагыйдәләрне искә төшерде. Имгәнү һәм күңелсез нәтиҗәләргә китерергә мөмкин булган төп хаталар турында сөйләде. Надев наушники или разговаривать по телефону, вы можете не заметить автомобиль или не услышать сигнал водителя. Вы так себя подвергаете серьезной опасности. Уберите наушники и телефон в сумку, берегите себя. Юлны чыкканда телефонга карама, велосипедтан тыш, наушник һәм капюшонны салып тор, яктылык кайтаручы элементлар куллан. Бу гади, әмма бик мөһим гыйбарәләр уздырыла торган акцияның төп идеяләре булды. Оештыручыларның берсе дәүләт автоинспекциясе юл хәрәкәтендә катнашучыларның барысында игътибарлы булуын сорый. Водителям перед пешеходным переходом необходимо... Машина йөртүчеләргә җәяүлеләр кичү алдыннан тизлекне киметергә кирәк. Җәяүлеләр үз чиратында машина юлын җәяүлеләр кичүләре аша гына, ә юл чатында тротуар яки юл кырые буенча гына кисеп үтәргә кирәклеген истә тотарга тиеш. Күз күреме зонасында кичү булмаса, юлны машина юлы кырыеннан туры почмак ясап кичәргә мөмкин. Җәяүлеләр тәүлекнең караңгы вакытында яки күз күреме җитмәү шартларында юлны кичкәндә һәм юл кырыйлары буйлап, яисә юл кырыеннан торак пунктлардан читтә хәрәкәт иткәндә үзләре белән яктылыкны кире кайтара торган элементлы предметлар йөртергә һәм аларны транспорт чаралары йөртүчеләре белән күрү мөмкинлеген тәэмин итәргә тиеш. Их видимость водителям транспортных средств. Югары нефть мектебінде дизайн күні өтті. Ол эксперименталь дизайн мектебі программасын эшләтеп җибәрү кысаларында узды. Келүчеләр өчен экспертлар лекцияләр, тренинглар һәм квиз уенын оештырды. Белгечләр һәм катнашучылар белән Лина Хәсән аралашып кайтты. Дизайн-день – это событие в рамках экспериментальной школы продуктового дизайна, проекта, который инициировал благотворительный фонд «Татнефть». Дизайн көне Татнефть компаниясе инициативасын тормышка ашыручы белем бирү программасына старт бирде. Биредә белгечләр, студентлар һәм мәктәп укучылары катнашты. Татнефть компаниясе генераль директорының социаль үсеш буенча урынбасары Ринат Мамин чараны дизайн дөньясы белән танышу өчен менә дигән мөмкинлек дип атады. Такой серьезный, большой, очень
Зур һәм компетентлы команда белән бергә безнең яшьләр бөтен көньяк көнчыгыш өчен яңа мөмкинлекләр булдырабыз. Әгәр дә бу тема чыннан да бик кирәкле икәнне аңласак, ул яшь йөрәкләр, яшь акыллар, яшь уйлап табучылар, эшмәкәрләр өчен актуаль булса, алга таба тагын да җитдирәк үсүе бик ихтимал. Действительно очень востребована, что она актуальна для молодых сердец и молодых умов, для молодых инженеров, предпринимателей, то вполне возможно, что дальше это будет развиваться еще более серьезно. Уйлап табучылар һәм дизайнерлар үзара дус булу уңыш сире. Әлмәтлеләр бу фикернең дөрестлегенә гамәлдә инана алды. Шылбыр реакциясе тренинги вакытында һәркем команда көче һәм теләктәшлек нинди нәтиҗә бирә икән күрә, үзе өчен нәтиҗәләр чыгара алды. Гадәти булмаган алымнарны куллану кызыклы, ә кайвакыт могҗизага да охшый икәнне күрде. Само мероприятие очень классное. Чара үзе бик шәп, барысы да яхшы уйланылган. Башта бераз катлаулырак булды, чөнки беркем дә таныш түгел. Кем нәрсә эшләргә икән аңламыйбыз. Әмма процесс вакытында барысы да яхшы барды. Нәтиҗәдә барысы да килеп чыкты. Без бик шат, чара шәп, миңа барысы да ошый. Зур рәхмәт. Классно, мне очень все нравится. Спасибо большое. Көн дәвамында илебезнең әйдәп баручы экспертларыннан дизайн өлкәсендә лекцияләр узды. Моя основная задача – это рассказать про промышленный дизайн. Минем төп бурычым сәнәгать дизайны турында сөйләү һәм әлмәтлеләрдә кызыксыну уяту. Чөнки минем үземә бу эш бик ошый. Ул бөтенләй төрле. Сәнәгать дизайнеры хәтта иртәгә нәрсә эшләргә кирәклеген дә күз алдына китерә алмый. Мы и исследуем, мы рисуем, моделируем, макетируем, работаем с 3D-принтерами, ну и, конечно, разбираемся в инженерной части. Спикерлар сәгать ярым эчендә уйлап табучы яки башка өлкә белгеченнән сәнәгать дизайнерын ясау катлаулы икәнен әйтеп уза. Шул ук вакытта үзләренең кем икәнен, ничек эшләргә, нинди алымнар кулланырга икәнне аңлатып була ди. Дизайн турында бу өлкә белән таныш булмаганнарга сөйләү икеләтә рәхәт дип өсти. Пятница 13. Вчера было. Идеально. Мы сегодня поговорим про утилитарность в дизайне. Вот такая неожиданная тема. Без бүген дизайнда утилитарлык турында сөйләшербез. Менә шундый көтелмәгән тема. Без дизайнны ниндидер эстетик, югары зәвык буларак кабул итәргә күнеккәнбез. Ләкин бу алай гына түгел. Следующий шаг, когда из утилитарности вырастает целая концепция, которые умеют и помогают убедительно осмыслять продукт, продавать его, позиционировать для своей аудитории. Такой парадокс. Вдвойне интересно говорить об этом мы будем с инженерами. Дизайн көненә килүчеләргә нефтчеләр хезмәт базарында конкурентлык сәләтен арттыра һәм инновацион идея проектларны уңышлы үстерә алу мөмкинлеген тудырды. Эксперименталь дизайн мәктәбе кыска вакытлы укыту программасы тәкъдир ителде. Лина Хәсәншина, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәтел компаниясе. Башкаларга ярдәм итәм дип бар көчеңне биреп хәлсезләнү табиблар арасында еш очрый торган хәл. Профессиональ чөнкелеккә бирелү бигрәк тә онкология диспансерында эшләүче табиблар арасында күзәтелә дип белгечләр. Моңа бирелмәс өчен онкодиспансер медицина персоналы даими рәвештә мастер-классларда катнаша. Соңгысы рәсем ясау ачык дәресе иде. Тулырак Алсу Әхмәтҗанова белә. Вот сейчас начинается уже ваше творчество. Көннезен онкология белән җәфаланучы пациентлар белән эшләгән табиб яки хезмәт туташларына җиңелләрдән түгел. Авыруларга кайгылы диагноз хәбәр итүдән башлап, аларның еллар дәвамында барган дәвалану, авыр операциялар кичерү процессларын контрольдә тоткан белгечләргә һәйкәл куерлык. Әлеге тәҗрибә эмоциональ яктан да бик авыр. Шуңа күрә мондый рәсем ясау дәресләре аларга әз булса да ярдәм йөзенә үткәрелә. Наши сотрудники видят очень много. Безнең хезмәткәрләр авыр пациентлар белән эшли, шулай ук үлем белән тәмамланган очраклар да бихисап. Моннан тыш авыруларның чирне кабул итмәү, пациентлар һәм аларның туганнары агрессиясе. Ә менә мондый рәсем методикасы психологик яктан бик яхшы эшли. Пациентов с агрессией, пациентов и родственников. И поэтому профессиональное выгорание, оно действительно есть, существует. И вот такая методика, она очень хорошо работает именно психологически. Очрашуның төп темасы көз. Үрнәк картинкада сары яшел яфраклы каеннар. Мастер-класста һәр катнашучы рәсемдә көзнең күп төрлелеген тасвирлап, үз иҗатларының хуҗабикәсе итеп хис итәләр. Тыныч шартлар, матур ки, янәшәдә хезмәттәшләр һәм иҗади процесс. Медиклар өчен чын ял булды. Это важно не только для меня, но и для всего нашего коллектива. Бу минем өчен генә түгел, бөтен коллектив өчен дә мөһим, чөнки монда бик зур бушану бара. Без тынышанабыз, ләззәт алабыз. Һәм гомумән Галия Маратовнаның безнең белән шөгыльләнүе бик шәп. Ул үз эшенең профессионалы. Что с нами занимается Галия Маратовна, она супер профессионал своего дела. Поэтому тень будет вот вокруг. Видите?
Галия Баширова әлеге мастер-классның алып баручысы. Ул үзе дә онкодиагнозны җиңеп чыккан кеше. Һәм онкоцентр медицина коллективына хөрмәт йөзеннән ул рәсем дәресләрен даими үткәреп торырга тырыша. Аларны ял иттереп, әз булса да авыр эшләрен онытып, иҗат дөньясына чумарга ярдәм итә алу канәгатьлек бирә, дип белдерә арт-педагог. Я это делаю из благодарности. Мин моны аларның катлаулы эшләренә рәхмәт йөзеннән эшлим, чөнки онковрач ул табиб кына түгел, монда психологик өлеш тә бик мөһим. Һәм аларның рухи байлыкларына минем кечкенә генә өлешем керсә, мин бик шат. Игътибар итегез, алар моннан бәхетле, канәгать булып чыгып китәләр. Еще очень важна. И вот как бы это моя небольшая такая лепта в их ресурсность. Чтобы вот видите, они уходят счастливыми, они уходят довольными. Алса Ахмаджанова, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда күркәм хезмәт һәм тормыш юлы үткән өлкән яшьтәгеләрне җитәкчелек тарафыннан тәбрикләү традициясе яшәп килә. Шундый хөрмәт үзенең 90 яшын каршы алучы Атлас абый Зәйнуллинга да күрсәтелде. Аны котларга җитәкчеләр, тормыш иптәше, балалары, якыннары җыйналды. Зәйнуллин Атлас Лотфулла улы 1934 елның 16 августында Ютазы районы Яңа юл авылында ишле гаиләдә 3нче бала булып дөньяга килә. Үзенең 34 ел гомерен Азнакай пассажир автотранспорт предприятиесендә хезмәт итүгә багышлый. Фидакар хезмәте өчен хезмәт ветераны исеменә лаек була. Күркәм юбилей уңаеннан Атлас абыйны котлап район башлыгы исеменнән бүләк тапшырылды. Сезне олы юбилейгыз белән, туган көннәрегез белән котлыйбыз. Сезгә ныклы сәламәтлек, тыныч гомерләр. Биеп тә йөрисегез, җырлап та йөрисегез, бик молодцы. Сезгә менә мондый поздравительный хат. Гомерегез тыныч булсын, сәламәт булыгыз. Район ветераннар советы рәисе Миләүшә Рәшитова да ихлас теләкләрен җиткерде. Ветераннар советы исеменнән чын күңелдән сезне матур юбилейгыз белән котлыйбыз. Алга таба да шулай исән сау булып, сәламәтлек белән матур итеп калган гомерегезне хәерле кичерергә язсын. Аллаһ Тәгалә сезгә һәр вакыт үзенең уңай якларыннан гына ярдәм итеп кенә торсын, саклап кына торсын сезне. Атлас абый бүген дә лаеклы ялда булуына карамастан, гомум шәһәр чараларында актив катнаша, хәтер ансамбленә йөри. Гомерегезне җитте, шулай да алда әле бәхет барсын. Озын гомер иясе Атлас Зәйнуллин бүген дә яшь йөрәкле булып, 3 онык, 4 оныкчыкның кадерле бабалары булып, һәр туар көнгә шөкер итеп яши бирә. Илмира Шарифуллина, Рамил Исламов, Лилия Валиева, Азнакай телерадиокомпаниясе. Өлкәннәр көненә багышланган телевизион проектның иң җаваплы өлешенә җиттек. Жюри катнашчыларның талантын һәм үзенчәлекле чыгышларын бәяләде. Аларның фикер алышуын Ләйсән Галиева күзәтте. Бу иш артында жюри әгъзалары һәр катнашучыларның чыгышын бәялеп инде ярты сәгать тирәсе киңәшләшә. Нәтиҗәләрне көтүдән дулкынлану хисләре катнашучыларда гына түгел, үзебездә дә дерли. Нинди карар кабул итәчәген белер өчен бүлмәгә кирип карыйк әле. Бу бәйгене бәяләгәндә жюри әгъзалары җитди караш белән түгел, киресенчә рәхәтләнеп, көлеп, һәр катнашучы коллективның чыгышын күзалладылар. Танылган мәдәният эшлекләреннән торган жюри составы токмакчыларның чыгышларын төрле яктан бәяләргә тырышты. Без күлдек тә, еладык та дип әйтмим инде, еладык көлә-көлә күз яшьләрен тыя алмыйча рәхәтләнеп күлеп ял итеп утырдык. Бары бердә менә татар телле һәм урыс телле такмаклар, кешеләр, халык, моны бер нәрсә дә эшләтеп булмый, алар аерылалар әлбәттә. Урыслар үзләрен иркенрәк тоталар һәм аларның такмаклары да такмак. Татар халкында безнең әзрәк татар халкына тыйнаклык, басынкылык хас. Мин әлбәттә бу гаип түгел, Без инде шундый халык һәм ничектер бездә такмаклар да шундый матур, тәти, милли.
Җиңүчеләрне билгеләү җиңел эш түгел. Жюри составына Әлмәт Татар дәүләт драма театры актрисалары, халыкара бәйгеләр лауреатлары Римма Захидуллина һәм Резидә Хәердинова керде. Язучы Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Кызыл Каурилар әдәби берләшмәсе җитәкчесе Сәҗидә Сөләйманова, Рафаэль Төхвәтуллин, Кояш Тимбикова исемнәрендәге әдәби премиялар лауреаты Минзифа Әхмәтшина үз бәясен бирде. Жюридә утырганда шын күңелдән халыкларына кіріп киттек. Бик әзерләнгән коллективлар бар. Бик сәхнәдә күп йөрүче коллективлар бар. Сайлауы әлбәттә кыен булды. Әмма без үзебезнең төгәл фикерләребезне бирдек дип уйлыйм. Мондый бәйгеләр ешрак булсын иде. Лучка бик зур рәхмәт. Һәр елны нәрсә белән булса да безне шаккатыра, өлкәннәр көненә зур бүләк булган. Алар бит кеше күп. Алар биерләр иде, студияда урынас бөтенесе басып кына торабыз. То әйе шуның өчен Но менә буларда мимикада да күренә, что алар, видимо, җырга тырышалар. Унуталар. Жюри катнашучыларны берничә төп критерий буенча бәяләде. Иң мөһиме бәйгенең кагыйдәләре. Чыгыш такмак жанрына туры киләме юкмы? Вокал осталыгы исә шулай ук төшеп калмады. Артистлык, эмоциональлык һәм сәхнә куелышы. Бу пунктларга да урын бар. Шуңа күрә жюри аерым номинацияләр тәкъдим итәргә карар кылды. Мәсәлән, такмакның иң тирән һәм зирәк эштәлеге өчен халык зирәклеге, иң эмоциональ башкаруы өчен рухи башкару номинациясе әзерләнде. Калган серләрне 1 октябрьдә 19:40-та «Непреклонный возраст» проектының бәйрәм концертында ачачакбыз. Ләйсән Галиева, Алия Муратова, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сетинская сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.